Исәнмесез, дуслар. Музыкаль Каймак тапшыруын башлыйбыз. Бәйрәмнәр яратмаган кеше юктыр. Саны китсәң, көндә бәйрәм. Җырчыларның да үзләре генә үткәрә торган бәйрәмнәре бар. Алар турында сезгә мин, Зөлфәт Зиннуров сөйләрмен. Киттек! 20 август. Әлеге датаны истә калдырыгыз, чөнки ул ялкаулар көне. Бу бәйрәмне уйлап табучыга рәхмәт әйтергә кирәк. Ялкаулану ул икенче төрле итеп әйткәндә үз-үзеңне ял иттерү. Бер нәрсә турында да уйламыйсың, бер нәрсә дә эшләмисең. Менә шулай бер генә көн булса да ялкауланып алырга кирәктер минемчә. Ә хәзер эшкә керешик. Хит-парадыбызны Шахзат Разметов башлап җибәрә. Карыйбыз. Бүген мине көтмә, әнигә барам. Ömür boyu yaratıp durdu sen mine Kayıplanma anlamadım meni sine Yaratığını bilmedim Mine digen yarın siniken
Бүгін нинди бәйрәм икән? Бүгін 24 сентябрь су сау көне билгеләнеп үтелә. Бу көнне әлбәттә су эчмичә тора күрмәгез. Су ул яшәү чыганагы. Кеше көненә кимендә 2 литр су эчәргә тиеш. Исегездә калдырыгыз. 9 баскычны яулаган җырчы Арслана да сәламәт яшәү рәвеше алып бара. Аның «Минем йөрәк» дигән җырын тыңлап китик. Йөрәк Яңа дуслар очратсаң да, яңа йырлар яратсаң да, минем янда синең йөрәк, йөрәк. Алсу таңнар атқанда, ой калыкканда, кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда. Алсу таңнар атқанда, ой калыкканда, кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда. Безнең юллар аерылса да, канатларым кайрылса да, син бит миңа, мин бит сиңа кирәк. Авыр сүзләр ишетсәм дә, еракларга син китсәң дә, син бит миңа, мин бит сиңа кирәк. Алсу таңнар атқанда, ой калыкканда, кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда. Алсу таңнар атқанда, ой калыкканда, кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда. Дәртле яшьлек елларында, тыныч картлык чырларында, бергә узыйк гомер юлын, юлын. Кайгы хәсрәт булганда да, шатлык ташып торганда да, бергә узыйк гомер юлын, юлын. Алсу таңнар атқанда, ой калыкканда, кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда. Алсу таңнар атқанда, ой калыкканда, кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда. Ерак-ерак китсәң дә син, Әйтегез әле, урамда барган вакытта сез нинди йөз белән барасыз? Әбердә таныш булмаган кешеләргә булай гына елмаеп үтеп киткәнегез бармы? Беләсезме? Шундый бәйрәм дә бар икән. Таныш булмаган кешеләргә елмаеп карап китү. 25 июньдә бәйрәм ителә. Бу көнне генә түгел, башка көннәрне дә елмаеп йөрергә кирәк. Яхшы кәеф таратырга дип әйтүем. Хит-парадка әйләнеп кайтабыз. 8-нче урын иясе Рүзилә Хәертдинова. Карагыз, ул ничек матур елмаеп җырлый. Синең назны тоеп яшим, сүзләреңнән, карашыңнан, сайладым мин сине генә, мең чәчәкләр арасыннан. Сине иркән
һәр вакытта. Синең шалың, синең сының, йөрәгемдә сөю туя. Йөрим суңа мин ышыны, сине иркәм яратканга, канат минем иңнәремдә, бәгыркәем белеше суны, күңелкәем синдә генә. Сине иркәм яратканга, канат минем иңнәремдә, бәгыркәем белеше суны, күңелкәем синдә генә. Мәхәббәткә бушы тугры, син башканы сөймәгәннән, яулаушы сине йөрәгемне, бары уйларым синдә генә. Син иркәм яратканга, шул канат минем иңнәремдә, бәгыркәем белеше суны, күңелкәем синдә генә. Син иркәм яратканга, канат минем иңнәремдә, бәгыркәем белеше суны, күңелкәем синдә генә. Бәгыркәем белеше суны, күңелкәем синдә генә. Җиденче баскычта бүген Айгөл Закирҗанова. Ул гаиләсенең традицион бәйрәме турында сөйләде. Һәр ел сайын диярлек Салават Фәтхетдинов концертларына бара. Быел да традицияны бозмаган. Август айында әнисе белән рәхәтләнеп концерт карап кайтканнар. Сез дә Салават Фәтхетдинов концертына барып бәйрәм ясый аласыз. 1-нче, 2-нче, 3-нче, 4-нче октябрьдә Уникс концертлар залында. Без дә хәзер Айгөлнең концертын, дөресрәге, җырын тыңлап китик. Şey içesin mi olur? İçemeliyim ben. İyi mühendis ol. Sen hala yazır mısın şey? Ne oğlum? Sahneye de gerek bir tane. Sen gerek misin bir tane? Yazgı gürülü öktey, ağıp bara yeşillik, qorlı bızılı yılğa yarından. Sin unutma minni, qara күзләремә, kitib baram sening yanыңнан. Yanarsın utlarda, iske algan şokta, күзләреңә тулыр яшьләрең. Дигәндә мине булмам, аерылда юллар, онытырга кирәк үткәнне. Бергә булмасак та, сакла уйларыңда, безнең керсез ихлас сөюне. Минсез авыр булыр яшәүләре җирдә, оныттырмам сөю көюне. Янарсың утларда, искә алган чакта,
Бу җырчы һәр ел сайын әти-әнисенең никахлашкан көнен бәйрәм итә. Берәр матур җиргә яки берәр концертка барабыз ди Зәринә Асылкаева. Әле киләчәктә үзеңнең концертларыңа да бәйрәмгә йөргән кебек йөрерләр. Сөйләшүләрне читкә куеп Зәринәнең үзен тыңлыйк. Ул хит-парадның 6-нчы урынында. Тик син уйларымда, йөрәгем кулларымда, язмышым юлларында, бол син иркем минем янымда. Яна йөрәгем, йөрәгем, йөрәгем тик минем теләгем, теләгем, теләгем син. Ойнар сөютында, Эрим синең кочагында, көндә йолдыз хобына, бары тик синең яныңда. Nazlı күзләрең мине эретә, канатланамын бер кара җидә. Сөю сүзләрең күкләргә илтә, елмайсың миңа, сагышлар китә. Яна йөрәгем, йөрәгем, йөрәгем тик минем теләгем, теләгем, теләгем син. Ойнар сөютында, Эрим синең кочагында, көндә йолдыз хобына, бары тик синең яныңда. Кил яныма, ул кулыңа, минем күңел назы. Син икәнсин язмышымда, кояшлы язы. Яна йөрәгем, йөрәгем, йөрәгем тик минем теләгем, теләгем, теләгем син. Ойнар сөютында, Эрим синең кочагында, көндә йолдыз хобына, бары тик синең яныңда. Киләсе җырчыларыбыз Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар. Бу гаилә һәр вакыт бәйрәм ясарга сәбәп табып тора. Бигрәк тә туганнар белән бергә җыелышырга ярата икән. Барлык туганнар җыелу ул зур бәйрәм һәм зур бәхет. Рамилә, Рамил, менә бит. Тагын бер сәбәп табылды. Бүген тагын бер бәйрәм. Сез Музыкаль Каймак хит-парадында 5-нче урында. Seni күргәч шаккаттым, оҗмахымны мин таптым. Сөю тулы күзләрендә, бер күрүдә мин баттым. Син дә миңа күз аттың, мин дә сиңа күз аттым. Күкрәгемдә сөнеп барган хисләремне уяттың. Син дә миңа күз аттың, мин дә сиңа күз аттым. Күкрәгемдә сөнеп барган хисләремне уяттың. Günlerimde yap yaktı, dünlerimde yap yaktı.
attım. Minnem sine göz attım. Kükrəgimdə sönüb barğan hislərimdə uyattım. Sində minə göz attım. Minnem sine göz attım. Kükrəgimdə sönüb barğan hislərimdə uyattım. Kükrəgimdə sönüb barğan hislərimdə uyattım. Татарларның иң яраткан ризыгы чәчкә. Элеккеге вакытларда аны бәйрәмнәрдә генә пешергәннәр. Ә хәзер теләсәң көн сайын пешереп аша. Чәчкәнең рецепты кирәк булса, миннән сорарсыз. Әйтергә онытып торам. 14 октябрь көнне чәчкә бәйрәме. Ә хәзер татар халык биюен карыйбыз. Аны безгә Айдар Рәкыйпов биеп күрсәтер. Ул бүген хит-парадта 4-нче. Şildir gümüş toplanana giylə qızlarım. Birgə bulsun, birdən bulsun, tatar başqırdı onları. Bas, bas, əynə quşidirgə bas, üzdürüb, üzdürüb, iyi gəl üzdürüb. Bizim yürək birgə gitsin, yatlarını külləşdirib. Yatlarını külləşdirib, üzdürüb, üzdürüb, iyi gəl üzdürüb.
Гүзәл Әхмәтова барлык бәйрәмнәрне традицион рәвештә үткәреп бара. Бигрәк тә үзенең профессиональ бәйрәмен. Җырчылар көне дә бар әллә дип аптырагансыздыр. Юк, Гүзәл һөнәре буенча театр режиссеры. Шуңа күрә һәр елның 27 мартын ул бик көтеп ала. Ә бүген Гүзәл Әхмәтова 3нче урында. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Шыпшық көзі ғади өзі кішкене зәңгәр чәчкә алып келдің бүлә кетіп қададың минем чәчкә сыйпап сүйдің шешелерімнен қыр чәчкәләре бирдің чәчкәң белән йөрәгемә син үзең килеп кердің сыйпап сүйдің шешелерімнен қыр чәчкәләре бирдің чәчкәң белән йөрәгемә син үзең килеп кердің мәхәббәткә әверелде кечкенә зәңгәр чәчкә шу көннән соң гомерлеккә бәйләнде чәчләр чәчкә сыйпап сүйдің чәчләремнән кыр чәчкәләре бирдің чәчкәң белән йөрәгемә син үзең килеп кердің сыйпап сүйдің чәчләремнән кыр чәчкәләре бирдің чәчкәң белән йөрәгемә син үзең килеп кердің Кем ярата гүл чәчәкне мин сөям шыпшық күзен күрер күзгә гади әмә күреп туя алмыйм үзен сыйпап сүйдің чәчләремнән кыр чәчкәләре бирдің чәчкәң белән йөрәгемә син үзең килеп кердің сыйпап сүйдің чәчләремнән кыр чәчкәләре бирдің чәчкәң белән йөрәгемә син үзең килеп кердің чәчкәң белән йөрәгемә син үзең килеп кердің син үзең килеп кердің Хит-парадның 2нче урынында җырлы гаилә Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар. Алар күбрәк балаларына бәйрәм ясый. Ял көннәре килеп җиткәч, аларны күңел ачарга алып баралар. Я аттракцион, я уен бүлмәсе, я ашый торган җирләргә. Бәхетле балачак дип кенә әйтәсе кала. Җырчыларның Team TV Production белән берлектә төшерелгән клипларын карыйк. Күренмейді ұшы қырылары Күңелләрне сарган караңгы Мәхәббәтне саклый белмәдек Бар булуның яме калмады Онытылган сөю назларыбыз Ышасылар килә яктыга Кичерә күр Сүзем авыр булса Түзәм бары бала хакына Unutulgan süyü nazlarımız
Очасылар килә яктыга, кичерә күр, сүзем авыр булса, түзәм бары бала хакына. Рәхәтләнеп күптән сөйләшкән юк, әллә ниләр булды телләргә. Татлы ирем кайнар кочакларны сагынып кына калды сөйләргә. Унытылган сөю назларыбыз, очасылар килә яктыга, кичерә күн, сүзем авыр булса, түзәм бары. Язмагандыр безгә, хисләребез беткән тапталып. Эх, булмады, булса иде лә ул, бәхтебезне кире кайтарып. Онытылган сөю назларыбыз, очасылар килә яктыга, кичерә күн, сүзем авыр булса, түзәм бары бала хакына. Унытылган сөю назларыбыз, очасылар килә яктыга, кичерә күн, сүзем авыр булса, түзәм бары бала хакына. Кичерә күр, сүзем авыр булса, Түзәм бары бала хакына. Бүгінгі жеңушіні құтлыйбыз. Кім соң ол? Күтігіз. Ұзақламай айтырмын. Башта барлық резидентларымызны қарап шығайық. Синекән, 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 яратуыңны белмәдем, миңа дигән яру синекән. Алсу таңдар атқанда, ай қалыққанда, қызарып құяш батқанда, йөрәгем синең янда. Сине иркәм яратканга,
шикәлләре бирде, чәчкәң белән йөрәгемә син үзең килеп кердең. Unutulgan süyü nazlarımız Işasılar kile yaktığa Kişire kır Sözüm ağır bulsan Түзәм бары бала хакына Пышылдап сөйләшү көне дә бәйрәм ителә. Аңлагансыздыр инде, бу көнне, ягъни 17 март көнне пышылдап кына сөйләшергә кирәк. Елга бер шулай тавышны ял иттерү дә мөһим. Ә менә киләсе җырчы бер көн пышылдап кына сөйләшә алыр идеме икән? Филүс Каһиров турында әйтәм. Ул хит-парадның җиңүчесе. Аның кабатланмас тавышын бер утырып тыңлыйк әле. Төн быйыклары төнелә Судан калкып чыккан Сандугачлары моңын әллә тыңларга Яман сулап тагын күле буена төшәм Кайдан гына сине эзләп табарга Сине эзләп кишин кояшы бата Сине эзләп моңсу таң ата Сандугачлары моңы жанга дәва биреп Син кайтырсың диеп мине юата Ай нурлары төнелә күл өстенә төшеп Безнең сөюләргә яңа юл салган Минем кебек айда зөһрә кыздай ялгыз Аның да бит китеп яры югалган Сине эзләп кишин кояшы бата Сине эзләп моңсу тата Сандугачлары моңы жанга дәва биреп Син кайтырсың диеп мине юата Җәй уртасы узды, көннәр кыска инде. Сандугачлары моңы тәмам бетә бит. Сабырлыгым җитми, моңсыз ничек түзим. Салкыннардан куркып Кышлар китә бит. Сине эзләп кишин кояшы бата. Сине эзләп моңсу таң ата. Сандугачлары моңы жанга дәва
Бүген сөйләгән бәйрәмнәрне исегездә калдырдыгызмы? Миңа калса юктыр. Чөнки алар бик күп. Шушы өлештә Музыкаль Каймак хит-парадын тәмамлыйм. Сезнең белән мин Зөлфәт Зиннуров булдым. Киләсе очрашуларга кадәр.